Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар тапшыруы студияда Ләйсән Ханова. Бүгінгі төп темалар хакында кыскача. Наил Мәхдиев 58-ші һәм 59-ші комплекста яшәүчеләр белән очрашты. Шәһәрдәшләренә нәрсә борчы Гүзәл Шихапова ачыклады. Кеше эшенә җитәкчелегенә әлеге чүплекләрне бетерү буенча судка иск җибәрелгән. Бу турыда тулырак Илсия Валюнина белеште. Моңнасыннар иделар ана койдысын. Узган ел инвалид булган бала бу ел савыкканмы, ни өчен шәһәрдәшләрне инвалидлык статусыннан мәхрүм итә башлаганнар. Экспертлар белән хәбәрчебез сөйләште. Мәләкәс елгасына 300 кеше чумды. Православие динендәгеләр крещение бәйрәмен билгеләп үтә. Ел буе борчыган сорауларга җавап 1-2 көн эчендә табылырга тиеш. Наил Мәхдиев 58-59 комплексларда яшәүчеләр белән очрашуда шулай дип белдерде. Җыелыш кичә кич 58 мәктәп бинасында узды. Биргә 70-тән артык кеше килде. Алар арасында җирле үзидарә рәисләре, йорт өчен җаваплылар, район башлыгы, участковыйлар да бар иде. Ел дәвамында Үзәк районына шәһәрдәшләрдән 1000-нән артык мөрәҗәгать килгән. Шуларның яртысыннан артыгы торак коммуналь хуҗалык өлкәсенә кагыла. Нигездә барлык сораулар да вакытында шишелә. Ә менә озак еллар дәвамында 59-04 һәм 59-05 йортлары арасында урнашкан бина буенча проблема күп еллар дәвамында шишелеш таба алмый. Кайчандыр бирдә сәүдә үзәге булдырырга теләгәннәр, ә хәзер ул ташландык бинаны хәтерләтә. Бина янда йөрергә куркынычрак, тәрәзәләре ватылган, анда этләр дә булыр сыман, псиләр дә йөрерләр сыман, кеше дә йөрергә может, бала-чага өчен куркыныч, яшьләр өчен начарлык эшләр җир кебек инде тоела. Әйбәт бер нәрсә ясалар, бик күңелле булыр. Мин монда балалар күргән идем. Анда куркынычмы? Мин белмим, анда күрмәдем. Округ буенча депутат Ленар Зарипов бу мәсьәләне чишүдә мэрдан ярдәм сорады. Пользуясь случаем, я бы тоже попросил, вот это здание, оно уже несколько лет уже, годами оно тянется этот дом, и никакого пока по этому вопросу движения нет. Это очень красивое здание. Было очень красивое здание. Есть собственник этого здания, он выставлен на продажу, но с этим собственником ведется разговор. Надеемся, этот вопрос тоже будет решен. Бина бюджетныкы булмаган торак фондка карый, әмма башкарма комитетының аны сатып алырлык акчасы юк. Шулай да әлеге проблеманы хәл итәргә вәгъдә иттеләр. Быел республика бюджеты чаллы юлларын тиешле хәлгә китерер өчен 1 миллиард сум акча бирә. Наил Мәхдиев әлеге акчага Ахметшин урамындагы юлны төзекләндерәчәк без дип вәгъдә итте. Как меня внук говорит, полный капец, бабай. Вот где полный капец, будем выходить. Язын тикшерү белән чыгабыз. Иң беренче чиратта һичшиксез төзекләнергә тиешле урыннарны ремонтлаячакбыз. Әлеге миллиард сумны Чаллы исемле ипи кисәгенә ничек җиткерергә икәнен уйлыйбыз. Акча бөтен юлга да җитәргә тиеш. Һава торышының тотрыксыз булуы аркасында яңа җәелгән асфальт юлларга да зыян килгән. Аларны да төзәтеп чыгачаклар. Республика бүлеп биргән акча тагын инде юлларга тотылыр, төгәл хәл ителмәгән. Моңа җавап башка комплекста яшәүче шәһәрдәшләр белән дә очрашкач табылырга мөмкин. Сорауларын бирергә өлгермичә калганнар да киләсе очрашуда үзләренең мөрәҗәгатьләрен җиткерә алачак. Мэр мондай очрашулар тагын булачак дип вәгъдә итте. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Төнне яуган көчле кар һәм юл кагыйдәләрен төгәл үтәмәү һәлакәтләргә китерде. Фаҗигадә кеше гомере дә өзелде. Кичә Казан проспекты һәм Иске Сарман урамы киселешендә 99-нчы модельле ВАЗ һәм ГАЗ эвакуатор машиналары бәрелеште. Җиңел автомобиль хуҗасын төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр белән ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсенә озаттылар. Шул машинада утырган 40 яшьлек хатын-кыз урында ук вафат булды. Шәһәр юлларында тагын нинди вакыйгалар? Хәбәрчебез күзәтүендә. Магистральный урамында урнашкан 7-нче йорт каршында автомобиль 13 яшьлек баланы бәрдертә. Вакыйга кичә кич була, шител машинасы руле артында 18 яшьлек кыз. Они шли с этой стороны, штук 6 их было. И один мальчик толкнул и убежали другие. Друзья его. И все, мы остановились. Он сказал, что у него нога болит, нога сломана. В результате дорожно-транспортного... Баланың аягы сынган һәм баш мие селкенгән, аны ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсенә алып киттеләр. Хәзер малай Кама балалар медицина үзәгендә дәвалана, гаеплеләрне тикшерү ачыклый. Мәскәү проспектында тагын бер хәлакәт. Машина руле артында алкоголь эчемлек кулланган ир-ат идрәсен югалта һәм яктырткыч баганасына килеп бәрелә. Инспекторлар машина хуҗасының бу вакытта арткы утыргычта булуын ачыклаган. Ул таксист. 2 ир-ат аны кыйнаган һәм машинасына утыртып шәһәр буенча йөрткән. Они знают, что я таксую, деньги нет, бывает.
Они пьяные же никакие. Надо было денег. А где встретились? Я около подъезда стоял, В курил. 52-м? Да. Они там стояли тоже? Да. Они тебе нанесли удары, что ли, получается? Ну да, избили, ключи вытащили. Сколько требовали денег? На пиво. В отношении водителя, молодого человека... Машина йөрткән кешегә 35 яшь, хәзер аңа карата җинаять эше кузгату турында сүз бара. Ул җинаять кодексының 264 маддәсе буенча, ягъни алкоголь кулланган килеш машина йөрткән һәм 116 маддә буенча кешене кыйнаган өчен җаваплылыкка тартылырга мөмкин. Әгәр машина хуҗасы гариза яза икән, закон бузучыга транспортны урлаган өчен дә җавап тотарга туры киләчәк. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Хәбибуллина, Алексей Иванов, Яңалыклар. Экологлар бәйә күтәрә. Татарстанның экология министрлыгы табигатькә зыян китерү фактлары турында хәбәр итүчеләргә хәзер 1500 сум акча түләячәк. Исегезгә төшерәм, фото һәм видео язма өчен 2015 елда 1000 сум акчалата бүләк каралган иде. Моңа кадәр министрлыкта тиеш булмаган урыннарда чүплек ясаучылар һәм файдалы казылмаларны законсыз рәвештә алучылар турында хәбәрләр кабул ителде. Быелдан исемлек киңәя. Тагын нинди тәртип бозу очраклары турында хәбәр итеп, акчалы булырга мөмкин. Хәбәрчебез Илсия Валиуллина сюжетында. Я зафиксировал, как машина заезжала на данную несанкционированную свалку. Әлеге чүплек кеше Шилнә улы янына җыелган, трассадан күренеп тормый. Аулаграк урындагы чокырга чүмәлә көннән көн өелеп тора. Бүген дә бирегә чүп китереп түккәннәр. Машина эзләре бар. Әлеге төр кагыйдә бозуны фото һәм видеога төшереп экология министрлыгына Илдар Мәхмүтов та җибәргән. 17 числа данного месяца. Бу айның 17-сендә кеше Шилнә юлыннан узып барганда бер машинаның арба белән чүп түгәргә керүен күрдем. Мин моның артыннан күзәтеп килдем. Һәм аның бирегә чүп түгүен күреп төшереп алдым. Илдарга әлеге хәбәр өчен 1000 акча түләнәчәк. Акчалар әлегә кайтып җитмәгән. Әмма чүплекне оештырган хукук бозучыны ачыклау эшендә алга китешләр бар. Аңа административ протокол төзеләчәк. Әлеге чүплектәге тәртипсезлек буенча эш бара. Кеше Шилнә главасына иск җибәрелгән судка. Бу чүплекне бетерер өчен. Экология министрлыгында хәбәр итүләренчә, узган ел республикада барысы 7000-нән артык хукук бозу очрагы теркәлгән. Тиешсез урыннарда барлыкка килгән чүплекләрне юк итү экологлар тарафыннан башкарыла торган даими эш. Экологик мәсьәләләр белән гади халыкны кызыксындыру буенча эш күптәннән бара. Табигатькә битараф булмаган гражданнардан 21 хәбәр алынып, тәртип бозучыларга 22 беркетмә төзелгән. Кеше хәбәре буенча җибәрелгән фотографияларда машинаның номеры обязательно күренергә тиеш. Узган елдан башлап экологиягә зыян салучылар турында оператив хәбәр җиткерүчеләрне акчалата да бүләкли башладылар. Узган ел премия 1000 сум булса, быелдан премия күләме 500 сумга артты. Түләүле хәбәрләрнең исемлеге дә киңәйтелде. Быел инде без менә су объектларынан файдалануда мөмкинлекләр чикләнгән. Фактлар буенча хәбәр итүчеләргә шулай ук төрле менә эшчәнлек нәтиҗәсендә сулыкларга тискәре йогынты ясау очраклары турында хәбәр итүче гражданнарга да акча түләячәкбез. Шул рәвешле быел сулыкларда игътибар үзәгендә булачак. Бу очраклы түгел, 2016 ел Татарстанда Идел һәм Каманың су зоналарын саклау елы дип игълан ителде. Хукук бозу фактларын видео яки фотога төшереп беркетелгән хәбәрне министрлыкның электрон почта адресына яисә сайтына җибәрергә кирәк. Илсия Валиуллина, Алексей Иванов, Яңалыклар. Экология темасын дәвам итеп, Чаллы янындагы урманда пушыны җиккәннәр. Кадрларда күренгәнчә 2 ир-ат хайванны тотып тора, ә өченчесе аңа утырмакчы. Ул теләгенә ирешә дә, шуннан соң иптәше пушыны кулыннан ычкындыра. Тик хайван үзен иярләгән ир-атны тыңларга теләми, ул аны егып калдыра. Үзе исә урманга кирип кача. Отпускай! Соңгы елларда квадроцикллар һәм карда йөрү машиналары артуга бәйле рәвештә урманда җәнлекләр һәм хайваннар артыннан куу аеруча популярлашты. Һәм еш кына мондый уеннар соңгылары өчен кызганыч төгәлләнә. Оңмасыннар иде алар, ана койдысын. Узган ел инвалид булган бала быел савыкканмы ни өчен шәһәрдәшләрне инвалидлык статусыннан мәхрүм итә башлаганнар. Экспертлар белән хәбәрчебез сөйләште. Мәләкәс елгасына 300 кеше чумды. Православие динендәгеләр крещение бәйрәмен билгеләп үтә. С 25 по 29 января в КДК КамАЗ пройдут лекции народного целителя Хусаина Табиба. В рамках мероприятия состоится выставка-продажа наборов трав, фитосборов и продуктов пчеловодства из Башкирии. Начало в 13 часов. Вход свободный.
Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности, доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Кировская обувная фабрика предлагает к вашим услугам полную реставрацию и восстановление женской и мужской обуви, начиная со смены подошвы и заканчивая полной заменой низа. С изношенной обувью проводится и полный внутренний ремонт, замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. При необходимости обувь подгоняется по размеру и полноте ноги. На все работы дается фабричная гарантия. Представители фабрики будут принимать вашу обувь на реставрацию в городе Набережные Челны каждые 2 недели. Ждем вас 20 января в ДК «КамАЗ». Сіз туры эфирда яңалыклар чыгарылышын карыйсыз, біз дәвам итәбез. Авыру балага инвалидлык бермиләр, бу гадел түгел. Яңа елдан соң безнең кайнар элемтә телефонына шундый зар белән мөрәҗәгать итүчеләр артты. Моңа кадәр инвалидлык статусына ия нарасылар да яңа елдан соң әлеге документтан мәхрүм ителә башлаган. Димәк, алар төрле ташламалар һәм санаторий юлламалары ала алмаячак дигән сүз. Сәбәп нәрсәдә? Авыру балалар язмышы кем кулында? Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда. Иренаның 38-нче санлы медик-социаль экспертиза бюросына январда инде 2нче тапкыр килүе. Бүген ул эксперт кабинеты янында кайнанасы белән. Гаиләдә 4 яшьлек Мансур авырый, аның бер бөере юк. Моңа кадәр инвалид булган балага быел бюрода әлеге документны бирүдән баш тартканнар. Оңнасыннар иде алар, ана койдысын. Оңнасыннар алар ширле боланы. Оңнасыннар иде алар, аның тербиеләүне, тиннәр буйнан җылап чыгуын сабыйнан. Бюрода исә инвалидлык бирмәүне экспертлар яңа законнар белән аңлаткан. Бүген инде гаилә бу хакта белешмә алу өчен махсус килде. Хәзер югарырак мөрәҗәгать итәргә җыеналар. Чөнки инвалидлык статусы булмагач, дару һәм дәвалауга ташламалар, санаторийга юлламалар да бирелмәячәк. Закон үзгәрү белән бала сәламәтләнде дигән сүз түгел. 3 айдан уже балага ясалды беренче операция. Балабызга 4 яшь ярым дигәндә почкасын алдылар. Икенче почкасы тоже үсмей диләр, кибә диләр. Донорга чиратка язылыгыз диләр. Сказали-то работать нам с декабря, как сказали, приказ вышел, приказали работать по нему, да. Но в детстве как бы маленькому поблажечки делали, это все-таки дети, понимаете, это дети. А сейчас все, уже дальше никак. Бюро җитәкчесе Эдуард Салихов әйтүенчә, алар яңа елдан инвалидлык билгеләүдә яңа критерийлар нигезендә эшләргә мәҗбүр. Бу хакта Хезмәт министрлыгының 664-нче санлы карары һәм 95-нче санлы карары бар. Анда авыру дәрәҗәсе балалар белән билгеләнә. 15 ел тирәсе бюрода эшләүче җитәкче әйтүенчә, үзгәрешләр бик күп һәм алар күп кенә авырулардан инвалидлык статусында алачак. Ну здесь и с челюстно-лицевой патологией детишек очень коснулось. Үзгәрешләр яңак бит патологиясенә дә йөрәк авыруыннан интегүчләргә дә кагыла. Моңа кадәр НК1 дәрәҗәсе өчен инвалидлык бирелсә, хәзер авыру НК2 булырга тиеш. Критерийлар чыннан да бик катланды. Закон бар, ләкин ул баланың сәламәтлеге өчен көрәшмәскә кирәк дигән сүз түгел. Адвокат Эрик Валиев әйтүенчә, инвалидлык статусын алалар һәм ата-ана моның белән килешми икән, шәһәрдәшләр республика һәм федераль бюроларга шикаят яза ала. Я считаю, более правильно обжаловать. Әмма минем фикримчә, судка мөрәҗәгать итү нәтиҗәлерәк булачак. Бу очракта экспертлар дөрес булмаган нәтиҗә чыгарган өчен җаваплылыкка тартыла. Һәм алар инде ни өчен инвалидлык бирмәүләрен җентекләп аңлатырга тиеш була. Безгә мәгълүм булганча, законда үзгәрешләр белән табиблар үзләре дә килешми. Бөтен Россия буенча хөкүмәт исеменә хатлар җибәрелгән, ләкин әлегә аларның нәтиҗәсе генә юк. Лесенханова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Бүген православие динен тотучылар крещение бәйрәмен билгеләп үтә. Коену өчен Иордан бәкиләре бер көн алдан ясалган иде. Республиканың 200-дән артык собор чиркәүләрендә дини службалар оештырылды. Серафим Саровский храмында бәйрәм службасы иртәнге 8-дә башланды. Гыйбадәт кылуны суны сафландыру белән тәмамладылар. Бу төндә барлык сулыклардагы суда сихәтле була, ди белгечләр. Ел дәвамында ул бозылмый да. Менә кайтабыз да куябыз инде тәр алдына. Өйдә, шулакка. Менә берәр ширләсә, нитә, шуның файдасы тия. Җә чертәсең, җә сөткәлесең, шунда бар кичкенә балаларга. Файдасы тия инде менә.
Мәләкәс елгасында коену өчен күпел әзерләнде. Ишәргә су алырга теләүчеләр өчен кое булдырылды. Суның температурасы -5. Көннең җылы булуы да тәэсир иткән күрәсен, коенырга теләүчеләр шактый. Сука! Еще раз придется? Еще раз приду. Отлично, как каждый год. Да? Готовитесь как к купанию? Только морально. Мы не первый год уже здесь, каждый год с сестрой приходим. Никогда никто не болеет после пророды. Здорово. Мәләкәс елгасы буена 300-гә якын кеше җыелды. Боз калынлыгы 20 см. Коткаручылар бузда бер юлы кеше күп булу куркыныч ди. Шәһәрдәшләрнең куркынычсызлыгын коткаручылар һәм башка белгечләр саклый. Кешеләр, сотрудник полициялар, спасательләр безнең сотрудникимызлар. Аны шуның өчен монда спецтехника бар. Хивус, 2 снегоход, спасательный круг дибез инде без русча әйткәндә. Бәйрәм 3 көн дәвам итә. Һәр көнне бәкеләр янында коткаручылар кизү торачак. Фәрида Сабирҗанова, Гүзәл Хәбибуллина, Алексей Иванов, Яңалыклар. КамАЗ-мастер командасы Дакар раллиенең көмеш призеры Чаллыга кайта. Спортчыларны 20 январда иңелек Мәскәүдә каршы алачаклар. Самолет кичке 4 яртыда Домодедово аэропортына төшә. Инде Чаллыга команда 21 төнге 2:15 минутта кайтып җитәчәк. Аларны тантаналы рәвештә бигештә каршы алу оештырыла. Бүгенгә менә шулар, безнең яңалыклар белән сез шулай ук tvchilny.ru сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге рәсми төркемебездә дә таныша аласыз. Ә мин сезнең белән саулашам, исән-имин булыгыз.